Дуслар, сіз Татар чарт тапшыруын қарайсыз. Бүгін сізге хит парадыбызны яңа форматта тәқдим итәргә булдык. Тапшыруыбызның кунағы да бар. Татар эстрадасында популяр жырлар авторы, Татарстанның ат казанган артисты, автор башкаручы Айдар Тимербаев. Хит парадта аның жырлары гына урын алачак. Әңгәмәбездә без Айдар абыйның иҗаты, аның эстрада белән бәйле фикерләре һәм җыр сәнгате турында фикер алышырбыз. Айдар абый, сезнең турында кызыклы бер мәгълүмат ишеттем. Әңгәмәбезне дә менә шул вакыйганы сөйләшүдән башлыйк әле. Минемчә, әлеге хәл сезне талантлы кеше буларак чын мәгънәсендә ачып бирә. Мәктәптә укыган вакытыгыз авылга гитара алып кайтасыз. Әмма авылда билгеле, аны көйли белүче дә, гитарада уйнарга өйрәтүче кеше дә булмый. Мәктәп укучысы Айдар бу хәлдән ничек чыга? Авылга концерт куярга килгән коллективтагы гитаристның инструментын көйләвен карап отып ала һәм өенә кайтып, гитарасын көйләп, шул рәвешле уйнарга өйрәнә һәм беренче җырларын, көйләрен иҗат итә. Дөресен генә әйткәндә, бу хәл турында ишеткәч, мин башта ышаныргамы, юкмы дип уйга калдым. Чынлап та булдымы мондый хәл? Исәнмесез, хәерле көннәр. Моның кайбер җире дөрес, кайбер җире дөрес түгел инде. Минем гитараны үзем алып кайтмадым. Абыйның гитарасы бар иде, Хәниф абыйның. Ул да мәдәният һәм сәнгать институтын ул вакытта инде шунда укыйды. Аның гитарасы бар иде, шунда мин уйнарга өйрәнгәләп йөргән вакытлар, ничек көйләргә икән белми идем инде. Әйе, бер группа кайткач, мин алар июнь 2 ул вакытта шунда басып көйләделәр. Мин тыңлап калдым да, ничек нинди булырга тиеш, шулай өйрәндем дә, кайтып килдем дә, аннан соң шулай өйрәндем. Әле ул гитара әлдә исән? Юк инде, аннан соң ничә гитара бетте. Күп кенә әңгәмәләрдә сез үзегезне мин композитор түгел дип әйтәсез. Әмма соңгы 3 елда гына да сезнең 50дән артык җырыгыз төрле конкурсларда, төрле номинацияләрдә җиңү яулый. Популяр җыр иҗат итү өчен махсус белемең булу кирәкме? Ничек дип әйтим инде, минем үземнең профессиям режиссерга укыдым бит. Махсус белем кирәк түгелдер инде, но мин тагын кабатлап әйтәм, мин композиторга санамам үземне. Мин үземә яраткан эш белән шөгыльләнәм. Мин аннан ләззәт алам. Ул җырчыларга ошый, җырчыларны җырлагач тамашачыга ошый, менә шулай гына. Композитормы түгелме дигән сорауга композитор дип әйтә алмыйм. Композитор дигән сүз ул зур исем. Чайковскийлар язган бит инде. Менә Уликовлар безнең анда Сарапа Садыковлар, күп бит инде безнең композиторлар, алар бийек әсәрләр язган. Без инде гап-гади җырлар язып, мин композитор дип утырып булмый инде. Шуңа күрә ул зур исем не мин композитор дип әйтә алмыйм. Ләкин менә кабатлап әйтәм, үземнең яраткан эшем белән шөгыльләнәм һәм ул җырчыларга да, халыкка да ошый. Аллага шөкер, рәхмәт барсына да. Санаганыгыз юкмы, айга ничә җыр иҗат итәсез икәнсез? Санаганым юк. Айлар буенда бер җырда язмаска мөмкинмен. Ниндер эшләр белән мәшгуль булып инде. Кай вакытта утыргач бер-ике җырда язырга мөмкин, шундый вакытлар булганы бар. Матурларны күп күзләдем, ишеттем назлы сүзләр. Алданганмын татлы хискә, ят булган серле күзләр. Татлы гөлем син икән, назлы хисем син икән. Минем өчен яратылган сөйгән ярым син икән. Татлы гөлем син икән, назлы хисем син икән. Минем өчен яратылган сөйгән ярым син икән. Сезнең исемегезне беренчедән булып таныткан җыр. Минем исемне беренчеләрдән булып таныткан җыр ул 89-90 елдамы Гафу итмә мине дигән җыр язган идем мин. Ул вакытта бөтен җырлар гафу ит, гафу ит, гафу ит, гафу ит. Гафу итмә мине, гафу итмә, алыштырдым сине башкага. Синең күзләрдән аккан ачы яшьләр хәзер минем күзләрдән тама дигән сүзләрне дә үзем яза идем ул вакытта. Бу тагын зур итеп әйтү инде, сүзләр язам дигән булып шул, җыр тексты дип әйтегез. Аны Татарстан халык артисты Равил абый Харисов ишетеп кайдандыр, мине институтта табып, күреп табып, миннән сорап алды шул җырны. Аннан соң, беренче җыр шул инде мин таныткан. Аннан соң анда Мирас группасы иде инде, Мирас төркеме. Анда
Эльмира Жәмәлдинова деген бір қыз бар еді. Мен аңа сені күтем деген бір жыр жазып бердім. Ол вақытларда мен өзім де жырладым, икісінде. Ол вақытларда популяр еді, ол 90-шы жылдарда. Шол мирас группасы 2 жырны, анан соң әнеме деген Равил Харисовқа тағын жауап. Мына шулай кетті енді анан соң. Yazda kışta jırla bu zemelle Yaşaklarını iske düşürüp Şımartların kışıp Sirinlerin öbüp Suyu kıysilerinden ısırıp Yazda kışta jırla bu zemelle Yaşaklarını iske düşürüp Şımartların kışıp Sirinlerin öbüp Suyu kıysilerinden ısırıp Қазіргі уақытта популяр деп саналушы жыршыларның репертуарында көбісінше сіздің жырлар. Ол жырларны аларға сіз тәқдим етесіз ме, әлде алар өзлері сұрап келеме? Түрлі уақытта түрліше. Ризат белән Зинера Рамазановаларға келгенде мен аларны бетінде аларны продюсер деп айтайым. Аларға инде өзім менә бу жырны жырлагыз, монысын жырлагыз деп тәкъдим итәм. Калганнары менә үзләре сорыйлар инде. Сорыйлар, мин җибәрәм, менә шуға мөмкин, барырга мөмкин син. Анда аңлашамаска мөмкин, анда инде шундый бар инде төрле вакытта төрлечә була. Сіз үзегезне әле продюсер дип тә әйттегез. Белүемчә, Ризат белән Зинера сәхнәгә нәкъ менә сезнең җырларыгыз белән чыга. Ризат башта үзе килгән иде, бер үзе генә Салат абый тәкъдим иткәндә, җырлар кирәк дигәч мен Айдарга барып кара дибен. Без аның белән бер җыр яздырып карадык та, мин әйтәм, синең иптәшең җырлыймысың дип инде. Җырлый дип мин әйтәм, булай булмый, әйдә дуэт белән, яңа направление белән шулай яздырып карыйк дип, менә шулай шуннан китте инде. Үземә дә кызык булып китте аннан соң. Продюсер дип мин аларга ниндидер зур акчалар тыгып, аларны менә продюсерлар битендә күпмедер акча тыга да, аннан соң үзләренә алып барып битендә менә шулай. Анда безнең андай түгел. Безнең дусларча мин аларга җыр белән булыштым. Җыр белән үземнең фикерләрем белән нишәргә кирәк, нишләргә кирәк. Шундый безнең алар белән продюсер дип инде. Ниндидер продюсер икән бу, аннан ниндидер акчалар да алып ята икән дигән нәрсә юк. Ләкин аларның популярлыкка ирешүенә сезнең дә өлешегез зур. Шулай дигән булалар инде, белмим. Хәзер менә аларның үзләрендә карап үтик әле. Ник сайрый юлатып сандугач, шәшкәсен кыйганда алмагач, ник купты мәхәббәт бураны, сөергә хакларым булмагач. Ник сайрый юлатып сандугач, шәшкәсен кыйганда алмагач, ник купты мәхәббәт бураны, сөергә хакларым булмагач. Элегрәк җырның язмышын худсовет хәл итә торган булган. Сезнеңчә, хәзер кирәкме андый төркем? Һәм сез үзегез җырларга көй язганда текстына игътибар итәсезме? Әлбәттә, игътибар итәм генә түгел, бик кат игътибар итәм. Чөнки без бит халыкны тәрбиялибез. Ул бит менә җыр яздыңда, сикердең дә бетте түгел. Җыр белән кешене тәрбиялибез. Мин бик мәгънәле җырларга да, аннан соң кызу җырларга да нинди генә җырга булуына карамастан мәгънә ятырга тиеш. Һәм шигырьнең үзенең таләпләре бар бит, теленең инде. Җөмлә төзелешләренең менә бөтенесе дә туры килергә тиеш. Мин бигрәк шуларга игътибар итәм. Шундый җырлар булмасын иде менә, безнең телебезне боза торган. Менә алары бераз тырный, шундый җырлар ишетәсең дә кайвакыт. Худсоветка килгәндә мин берничек тә әйтә алмыйм. Кирәк дип тә, кирәк түгел дип тә әйтә алмыйм. Мин бик күп шагыйрьләр белән аралашкан кеше. Менә элек Медәрис абый алагын әйттем соң, Нәҗи Лена Шагыйрҗан әйттем соң, кемдер бер зур кеше әйтте инде менә, чыгармыйлар иде шул худсоветтан, уздырмыйлар иде. Күп җырларны кертәйек халык сүзләре дип ди. Менә утыралар шунда худсоветта кешеләр. Чыгармыйлар, аны булгач, юк, бул бармый, нитми. Халык җыры дип кертеп җибәрәйек тә ди. Менә халык җырлары күбрәк шулай килеп чыккан ул.
Менә хәзердә анда белмим кемнәр утырыр. Гадел худсовет булса бик кирәк дип уйлыйм. Уза димәсен, уза күрмәсен, үзең беләсең, берәүгенә бит ул яшь вакыт, яшьтә яратты. Уза димәсен, уза күрмәсен, үзең беләсең, берәүгенә бит ул яшь вакыт, яшьтә Хәзерге вакытта Финляндиядә яшәүче милләттәшебез җырчы Җәмилә, белүемчә ул сезнең җырларны да башкара. Хәзер татар эстрадасы торгынлык халәтендә дигән фикерен җиткерде. Аңа каршы килүчеләр арасында популяр җырчылар да бар иде. Ә менә халык Җәмилә сүзләрен җүпләп чыкты. Сезнең фикерегезчә, татар эстрадасы чынлап та торгынлык халәтендәме, әллә ул үсеш, үзгәреш стадиясендәме? Ой, мин белгеч түгел инде. Җәмиләгә килгәндә мин бит әйттем, Равил Харисов белән Эльмира Җәмәлетдинова бергә мирас группасында биргән. Эльмира Җәмәлетдинова шул Җәмилә бит инде ул. Шулаймыни? Ул китте дә Җәмилә дип үзгәртте, анда Эльмира Җәмәлетдинова иде ул. Менә андый әйберләргә мин киреп китәсе килми. Мин үземне әлләнди белгечкә санамыйм, ниндидер анда әллә кем булып, былай булырга тиеш, тегеләй булырга тиеш дип мин әйтә алмыйм. Барыбер үз фикерем булса да әйтмим, шулай гына калсын әле, бу җавапсыз гына. Үзләре беләләрдер инде. Белгән кешеләр аңлатыр. Шуңа күрә мин тоткарланып калам бу сорауга. Элеккеге җырларны яңаша башкаруга ничек карыйсыз? Әгәр дә моңны югалтмасалар, аранжировкасын дөрес итеп эшләсәләр, матур иттереп, уңай карыйм. Әгәр дә инде көйне бераз үзгәртебрәк, үзенчәрәк җырлап, шулай итсә, бик уңай карамыйм. Ничек? Татар халык бит инде безнең моңнар, җырлар ничек булган, ничек язылган, ничек яңгыраган, шулай каларга тиеш бит инде. Мин каршы түгел, теге җырлыйлар икән инде, матур иттереп, бөтен җиренә җиткереп башкарса, матур тавыш белән инде, матур аранжировкасы булса, шатланам аңа. Кирисе булса, тырный инде бераз. Мин җылыга шундый мохтаҗ идем, арган иде йөрәк сагыштан күкрәгеңә. Башым куйдым ялгыш, мин генәме шулай ялгышкан. Мин җылыга шундый мохтаҗ идем, арган иде йөрәк сагыштан күкрәгеңә. Башым куйдым ялгыш, мин генәме шулай ялгышкан. Айдар абый, җырга көй язу күпме тора? Һәм көйнең кыйммәте ничек бәяләнә? Көй язу, көйнең кыйммәте төрлечә аңларга була инде. Минем аңлавым буенча, аның бәясен халык бирә. Халык ярата икән. Менә иң зур бәя шул инде. Булай коммерческий яктан сорыйсыз, күпмегә? Коммерческий яктан да әйтә аласызмы? Юк, әйтмим. Коммерческий яктан, коммерческий тайны булып калырга тиеш. Коммерческий сер булсын инде, үзебезчә әйтеп әйтик. Мин күп бүләк тә әйтәм, бүтән төрле дә теге матди яктан да, я концертлар оештырам шунда, төрле кеше белән төрлечә. Сез инде җырны әзерләп язып биргәч, аның аранжировкасы шамаса, яисә башкаруы бик яратып бетермәсәгез, бу турыда әйтәсезме? Бүтән биргән җырчыларгамы? Әйе. Әлбәттә әйтәм, һәм үзгәртәбез күп очракта. Бар инде кайбер кешеләр минем белән тыгыз элемтәдә булмаганнарга әйтеп карыйм да, ул ярады икән, теге бик игътибар итмим, бүтән җыр бирмәскә тырышам. Булай инде менә ризатларныкына килгән, безнең кайбер җырларга 3-4 аранжировка ясаган бар бер җырга. Аны бит әле һәрберсен нәтүләргә кирәк аранжировщикка.
менә барып безгә ошау дәрәҗәсенә килеп җиткәнче шулай эшләйбез алар белән. Рифат Зарипов белән ул да минем 40-ка якын җырны җырлый. Ул да инде Айдар абый менә аранжировка ничә итеп карый икән. Аның белән дә бик тыгыз элемдә дә тыгыз. Аның белән дә җиренә җиткереп барып җиткәнче. Вадим белән дә шулай ук. Илсия Бәдретдинова белән дә менә Фазлыевлар белән, Азатлар белән дә алар киңәшләшәләр, ничек менә җиренә җиткергәнче тырышабыз. Анда әле язып бирдең дә шуның белән бетте түгел инде. Барыбер. Халыкка барып җиткәнче хәтле. Сезнең иң яраткан җырларыгыз бармы? Иң яраткан үзем язганнар арасындамы? Бар инде, бар. Менә син кайларда җанымны яратам. Тапшырылмаган хат дигән минем җырым бар. Аны яратам. Кем син? Аннан соң әниләргә багышланган бик күп җырлар. Алар күп инде санап китсәм. Уйладыңмы, өйләр биек, өйләр булсам булыйм әйдә. Шулай да сине бит хәзер үземнеке бөтенләйгә. Уйладыңмы, өйләр биек, өйләр булсам булыйм әйдә. Шулай да сине бит хәзер үземнеке бөтенләйгә. Рус һәм чит ил эстрадасы белән дә кызыксынасызмы? Мин шул студент заманнарында бөтенләй мин үлем гашык идем Кузьмин, Владимир Кузьминга, ның иҗатына. Андрей Макаревичка, Барыкинга. Мин күбрәк урысча тыңлый идем һәм теге чит ил группаларын тыңлый идем инде. Сагыныплар сәгатьләрне санап көткәнсеңдер газиз улыңны көттермәсәк киде әнкәйләрне әрнемәсен әле җаннары кайтыйк әйдә кайтып сөендерик бәхетләргә булыр савабы. Үзегезгә илһамны кайдан аласыз? Мәгънәле шигырьләргә шигырьдән алам. Мәгънәле матур итеп язылган була икән, шигырьме ул җыр тексты итеп язылган матур шундый матур була икән, утырам да язам. Үзеннән үзе мин язам дип тә утырам, алып киләм дә синтезатор каршына куям да, гитар каршына менә үзеннән үзе теге илһамландыра. Яратам мин табигатьтә йөргә, ләкин илһам алып кайтам дип алай дип. Мин илһамландыра матур сүз, матур җыр тексты булса, или матур шигырь иң илһам биргәне шул. Озак языламы ул көйгә? Хит дип әйтәбез бит инде. Хитлар бик тиз языла. Чөнки анда синең өлешең керми дә диергә була. Куйдың үзеннән үзе килеп чыга ул. Менә аннан соң утырасың, ничек мин яздым микән моны дип менә шунда теге. Шулай үзеннән үзе килеп чыккан җырлар хит була. Алар бик тиз языла. 10-15 минут, может 5 минутта берни төзәтмәде. Шундый җырлар да бар. Бер утырдың, бер диктофонны кушып сразу язып таттың, һәм бер җирне үзгәртәсе дә юк. Менә шулай килеп чыга. Хит булачак җырны алдан ук фаразлый аласызмы? Әле ул Менә бу хит булачак дип. җырны бит әле язды да, аны башкаручысы кимгәләгә? Кимгәләгә? Менә бу җырчы җырласа, ул хит була. Хит була дип әле җырны яздың да, әлбит күлмәк кигертәсе бар. Аранжировка матур итеп бизәндерәсе. Ничек бизәндерәсең бит әле? Шулар аранжировкада бик күп роль уйный. Башкаручы да ничек сәнгатьле итеп башкараламы, аны җиренә җитеп башкараламы? Булай гына менә яздың да бу хит була дип әйтеп булмый. Ләкин барыбер сизәсең инде бу уңышлы җыр икәнен. Менә җырларыгызны кайсы җырчыларга тапшырасын, ничек билгелисез? Аны алдан ук менә аңа аларга дип билгеле бер җырчыларга атап иҗат итәсезме? Язганда менә килеп чыккач, мин иң беренче
тормыш иптәшемне хатынын чакырам инде. Гөлнара ул якта миңа ул булыша. Ул беренче тыңлауга ук. Ан бары матур чыкканмы юкмы икән? Үзеңнең бөтенсе матур бит ул. Язасына матур шикелле инде. Ул кереп утыра да тыңлый да. Син миңа матурак киде яза аласың дисәм, мин тутып кына та мин ул юк дигән. Шулай дип әйтәме? Әйтә инде. Ну, матур иттереп мин ашыны чыгармый торган дип кенә. Әгәр дә матур булса мин йөзеннән күрәм аны уже теге кеше күренә бит бирле. О, вообще матур булган менә. Ну, шуннан инде миңа язганда гел матур шикелле теге. Башта язган гына мәлдә. Беркемне дә күрмәс өчен бикле яткан мәлдә. Бары бер дә күңел сине көттем икән әллә. Карап торам кар өстенә, учак якканыңа. Хишашана алмыйм камам, сине тапканыма. Карап торам кар өстенә, учак якканыңа. Хишашана алмыйм камам, сине тапканыма. Айдар абый, хәзерге вакытта ниндирәк җырлар иҗат итәсез? Әзгенә генә серне ача аласызмы безгә? Кичә генә Роза апа Хафизованың Instagram битеннән бер шундый матур бер сүзләргә тап булдым. Төшкә керә сез дигән менә бу авылда менә шундый бер матур бер юллары бар. 4 пишмаклы өстәл артларында дөньялары булган түгәрәк дигән. Менә бергә вакытта, менә сабай вакытта үсәсең бит инде. 4 пишмаклы өстәл артларында дөньясы да булган түгәрәк дип менә шундый матур. Менә шул җырны яздым кичә. Кичә Instagramга куйдым. 400 комментарий язганнар. Менә шундый шул. Бу җырны кемгә бирәсен хәл иттегезме? Бу җырны Ясалат абыйга, Фатхетдиновка ул җырламаса үзем җырларым может Алла бирсә дип торам. Булай инде бик күп җырчылар сорыйлар, җырлар. Булай инде шул күп бөтен татар эстрадасы белән эшлибез бит инде. Нинди җыр килеп чыга? Шундый чыга инде. Аерымына менә бу хәрмәндә темасында эшлибез, булай дигән юк. Матур сүзләр булса, матур җыр чыга. Şuna benim sok izlerim Arılarla tanış Sabrılık kılasın uyku Yıkalda taba barış Şuna benim sok izlerim Arılarla tanış Sabrılık kılasın uyku Yıkalda taba barış Айдар абый, белүемчә, сезнең бит әле үз пекарнигыз да бар. Җырлар да язасыз, икмәк тә пешерәсез. Бу эшнең кайсысына күбрәк өстенлек бирәсез? Ой, монда түгел генә монсына күбрәк бирәм дип, монсына күбрәк бирәм дип әйтеп булмый. Алар икесе дә минем өчен бер тигез дәрәҗәдә, чөнки җырда матур кирәк, матур булса гына тыңлыйлар, ипи дә тәмле кирәк, тәмле булса гына ашыйлар. Шуңа күрә икесенә дә бер тигез бирәм. Ихтиярым. Инстаграмыгыздан инде карап беләбез, икшермә ипиләрен кайдан алып була? Казанда да сатыламалар. Юк, кызганычка каршы әле Казанга килеп җитмәдек. Саба районы, Теләче районы һәм Арча районнарында. Андый планнарда бармы? Казанга да икән. Әйе, бар. Димәк, уңышлар теләп калабыз. Бик зур рәхмәт. Тамашачыларга мөрәҗәгать итеп, ни дип әйтергә теләр идегез? Иң беренче саулык, сәламәтлек телим. Гаилә бәхете, тынычлык, илләребез тыныч булсын. Һәм үзебезнең телдә аралашырга кирәк, балалар белән бигрәк тә. Менә минем үземнең өйдә бер урыс теле әйтергә дә ярамый дип үстердем балаларны. Алар икесе дә Аллага шөкер шәһәр балалары булса да, чипчиста татарча сөйләшәләр. Һәм менә шундый юнәлештә алып барырга кирәк. Үзебезнең телне саклап калыр өчен иң беренче гаиләдә сакланып калырга тиеш. Һәм бик зур рәхмәт әйтәс килә тамашачыларыма, безнең җырларны яратканыгыз өчен, алкышларга күпкәнегез өчен. Һәм инде үз чиратымда мин, Алла бирсә, Аллаһ Тәгаләдән килгән илһам белән сезне матур-матур җырлар белән сөендереп торырмын дип ышандырасы килә. Һәм ул Аллаһ Тәгаләдән тора.
Бик зур рәхмәт барыгызга да. Дуслар, Татар чарт тапшыруының бүгінгі шығарылышы Татарстанның отказанған артисты, популяр жырлар авторы Айдар Абый Тимирбаев жырларынан түзілді. Мен сізге лайклар һәм комментарийлер қалдыру мөмкинлеге турында исегезгә төшерәм. Тапшыруыбызны Айдар Абый Тимирбаев башкаруындағы жыр белән төгәллек. Рәхмәт чакыруыгыз өчен. Рәхмәт сезгә, Айдар абый. Син кайларда жаным, гомер өткән сайын, сагынамын сине тагында. Соң булса да күреп, бөтенләйгә диеп, кайтарасым килә яныма. Син кайларда жаным, гомер өткән сайын, сагынамын сине тагында. Соң булса да күреп, бөтенләйгә диеп, кайтарасым килә яныма.